Хайырлы көн, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Татарстан 24 телеканалында турдан-туры эфирда мәдәни агарту тапшыруы. Барыгызга да матур һәм уңышлы көн теләп, сезне сәламлим мин, Гөлүсә Сыңгатуллина. Бу көннәрдә Әкият Татар дәүләт курчак театры үзенең 90 еллык юбилеен билгеләп үтте. Агымдагы сезон әкиятләр өчен аеруча да уңышлы булды. Тылсымлы премьералар, зур җиңүләр, гөрләп узган фестиваль. Булар хакында тулырак бүгенге тапшыруыбызда сөйләшербез. Ә бездә бүген кунакта Татарстанның ат казанган артистлары Фәнзилә Сабирова һәм Альбина Шагалиева. Хәерле көн, исәнмесез, хөрмәтле кунакларыбыз. Хәерле көннәр сезгә. Менә шундый шатлыклы яңалыклар белән килдегез. Сезне күргә без бик шатбыз. Алар хакында инде тулырак әңгәмәбез барышында сөйләшербез. Һәм тамашачыларыбызга тагын бер кат искәртеп узасым килә. Безнең тапшыруыбыз турдан-туры эфирда бара. Әгәр сезнең кунакларыбызга сорауларыгыз бар икән, безгә шалтыратыгыз. Студиябызның телефон номерларын сез хәзерге вакытта экраннарда күрәсез. Әкият курчак театры турында сүз чыкканда шунысын да әйтергә кирәктер миңа калса. Ул инде Казаныбыз халкы өчен дә һәм шул ук вакытта кунаклар өчен дә иң матур урыннарның берсе шулай бит. Халкыбыз сезне бик яратып йөри. Инде башта сюжетта карап үтәргә тәкъдим итәм һәм аның кысаларында без әкиятнең эчке дөньясына сәяхәт кылырбыз. Игътибар экранга. Әкият курчак театры 1934 елда аеша. Шул көннән бирле ул ике телдә, татар һәм рус телләрендә эшли. Театрның репертуарында 60-тан артык спектакль бар. Әкият бинасы буенча дөньядагы иң зур курчак театрларының берсе санала. Спектакльләрен тамашачылар сәхнәдән күзәтә ала. Без исә театрның эчке дөньясына күзәтү ясыйк. Әсәрләр өчен әкияткә үрелсен өчен труппа, ут куючы, музыкаль белгечләрдән тыш театрда 3 цех хезмәт куя. Шуларның беренчесе курчакларны әзерли. Курчаклар берничә төрле: өске, планшет, марионетка һәм таяк курчак. Әлбәттә, бу хезмәт сабырлык сорый, вакыт таләп итә. Кай вакыт башы гына да бер атна ябыштырыла диләр. Икенчесе декорацияләр әзерләүче цех. Биредә күреп торасыз көчле ир-атлар эшли. Аларның алтын кулларында гади агач йомычкасы да җанлана. Без күз алдына да китерә алмаган предметлардан бу усталар өчен әкият тудыра, аннары бар сәхнәне җанландыра. Чираттагы цехта тегүче апалар хезмәт куя. Алар курчакларга һәм артистларга костюмнар тегә. Театр сезон барышында 8 спектакль чыгара. Һәр спектакльгә әзерлек ягынча 2 ай вакытны ала. Димәк, шушы аралыкта әлеге цехлар спектакль өчен кирәкле барлык детальләрне дә әзерләп бетерергә тиеш. Әкият тудыручы Әкият курчак театрының эчке дөньясы да әкиятның үзе сыман. Шын мәгънәсендә тылсым дөньясы дип әйтсәк тә дөрес булыр, шулай бит. Шулай. Һәм шуны да әйтеп бетәргә кирәк, инде Әкият курчак театры ул илнең зур тарихлы театрларыннан берсе булып санала. Һәм менә әйтеп үттек, театрга бүген 90 яшь. Менә бүген нинди соң ул 90 яшьлек театр? Ул шаянмы, әллә инде олыгая барамы? Әлбәттә, 90 яшь булган театр ул үзенең аның тарихы бар. Аның үз йөзе бар, аның үз репертуары тупланган, аның үз тамашачысы бар. Безне чит төбәкләрдә дә яхшы беләләр. Аның инде әйтеп киткәнемчә үз йөзе бар. Безнең менә үзебезнең театрга гына хас менә шундый миллилек бар бездә. Инде сюжетта сез ишеткәнсездер, ул безнең Әкият курчак театры Россиядә бердән-бер театр, бүгенгесе көндә дә 2 телдә иҗат итеп килүче, эшләп килүче театрларның берсе. Бездә менә татар телендә дә спектакльләр даими рәвештә бара, рус телендә дә бара. Безнең бүгенгесе көндә театр иҗатта кайный. Инде сюжетта әйтеп киттеләр, менә бер елга безнең бер сезонда 8 премьера чыга ди. Бу бит бик зур сан. Бу шуннан да менә көч таләп итә, шулай бит. Әйе, бик күп көч таләп итә. Инде менә сюжетта күренгәнчә, театр бит ул күмәк эш. Безнең театрда менә һәрбер кеше үз урынында. Тамашачылар күрәләр бары тик артистларны гына һәм спектакльне. Ул инде безнең менә безнең иҗатыбызның җимеше. Ә бит шушы җимеш артында, шушы спектакль чыгыр өчен күпме кеше хезмәт куя. Менә шушы театрда без бүгенгесе көндә эштә, иҗатта кайныйбыз. Һәм иң мөһиме күзләрегез янып тора, шулай бит. Дөрес. Күзләрегез үзе барсында сөйләп бирде сыман. Һәм менә агымдагы сезонга күзәтү ясасак, әле менә күптән түгел генә 5нче халыкара Шымбай фест курчак театрлары фестивален үткәреп җибәрдегез. Менә аның хакында да әлбәттә сөйләшеп бетәс килә. Нинди яңалык алып килде ул, нәрсәләр белән тәэсирләндерде?
Әйе, Шымбай фест 5-нче фестивален үткәрде. Без кунаклар җыйдык. Искиткеч кунаклар килгәннәр иде. Алар шундый үзләренең спектакльләрен белән безне таныштырдылар. Без үзебезнең спектакльләребезне тәкъдим иттек тамашачыларга. Әйткәннәр бит, кемдер әйткән бит, менә үзеңә бәйрәм ясыйсың килсә, кунаклар чакыр дип. Менә чыннан да шундый бәйрәм килеп чыкты. Әле бит әйтеп китәргә кирәк, ул юбилейный 5-нче фестиваль. Инде ул үрмәләп кенә йөри торган сабый түгел, инде төпле аягында басып нәрсәдер әйтергә, шундай әйтә белә торган бала кыяфәтендә күз алдына китерсәк, шулай дип әйтергә була инде безнең фестивалебезне. Аягында нык басып тора, кунакларны каршы ала. Үзен тәкъдим итә белә, Ильина Альбина. Әйе, әлбәттә бит инде ул һәрбер фестиваль ул аралашу, ул тәҗрибә белән, иң беренче чиратта ул тәҗрибә алышу, бер-берең белән аралашу. Без бүтән театрларның иҗаты белән танышабыз, алар безнең иҗат белән таныша. Һәм инде әлбәттә бу артист өчен, үсәр өчен дә бик кирәк чара. Артистлар өчен бигрәк тә кирәк андый аралашулар. Минемчә. Дөрес. Менә мин тагын шуңа да игътибар иттем әле, менә юбилей сезоны дибез бит инде бит. Сезнең әле логотипларда да үзгәреш бар икән, шулай бит, һәм сайтыгызга да яңалык кертелгән. Әйе, шул, әйе. Димәк, яңа сулыш белән инде киләсе сезоннарга атлыйсыз. Бик дөрес. Әлбәттә, әйе, безнең хәзер инде логотипыбыз да үзгәрде, сайт та яңарды. Менә без театр бит инде ул тормыш барган саен бер урында тора алмый. Без менә җир шары ничек тиз әйләнә, без аннан артта калмаска тырышабыз, замана белән бер адымда атларга тырышабыз. Шуңа күрә безнең театрыбыз да алга бара, үсә, ныгый, һәм тагын яңа үрләргә ирешер дип ышанабыз. Һәм менә тагын шунысын да әйтергә кирәк, әле менә соңгы елларда сез бит инде өлкәннәр өчен дә аерым бер репертуар булдырдыгыз. Менә ничек өлкәннәр кабул иттеләр? Дөрес, менә ул чынлап та без хәзер өлкән тамашачыны әзерлибез Курчак театрына. Чөнки элек-электән инде ул килгән, гомумән Курчак театрын бары тик балалар өчен генә иҗат итә торган театр дип, менә шундый бер стереотип урнашкан тамашачыда. Ә хәзер без менә актив хезмәт итәбез шушы стереотипны җимерер өчен. Безнең репертуарда өлкән тамашачы өчен бик күп спектакль бар. Алар арасында менә Туфан Миннуллинның Әлдермештән Әлмәндәр, Галимҗан Ибраһимовның Әдәмнәр спектакле. Әле узган сезонда, менә бу сезонда без Камал комедияларын чыгардык. Анда Галиәскәр Камалның беренче театр һәм банкрот спектакльләрен ике спектакльне үзенә бер туплаган спектакль ул. Шулай әйе, безнең мәшһүр җырчыбыз Әлфия Абзалованың тормыш юлын һәм аның иҗатын яктырткан безнең спектаклебез Әлфия, ул инде бу ел әле Тукай премиясына да дәгъва кылган иде. Әдәмнәр спектакле безнең Алтын битлек номинациясына да дәгъва кылган иде. Менә шундый көчле спектакльләр безнең рус телендә дә, ул Ханума спектакле, Гогольның Ночь перед Рождеством. Менә бүгенгесе көндә театр өлкән тамашачылар өчен актив хезмәт итә. Һәм инде без менә Казан тамашачысын инде өйрәттек дияргә була. Курчак театрын балалар театры дип кенә түгел, ә гомумән бөтен яшьтәге тамашачылар өчен дә иҗат итә торган театр итеп кабул итәргә. Һәркем үзенә килеп рухи азык алып китә ала. Дөрес. Аннан соң тагын шуны да әйтеп бетәргә кирәк, бездә бит әле тел проблемасы да бар. Шулай бит, менә бу әйбер белән ничек көрәшәсез? Әйе, менә татар төркеме вәкиле буларак мин әйтеп китәм әле шул турыда, әйе, тел темасы. Ул бит әле сөйләм теле генә түгел, ул бит әле әдәби тел дигән нәрсә бар, әйеме? Менә безнең спектакльләребездә без тамашачыларыбызны шуның белән таныштырабыз, шул әдәби тел белән. Алар нинди генә булса да үзләренә бер-ике генә сүз алып китсәләр дә безнең спектакльләрдән, ул инде безнең өчен ниндидер казаныш дип әйтер идем мин. Әйтәсем килгән сүзем шул, менә үзебезнең тирә-яктагы башкорт, чуаш, мари республикаларында андый төркемнәр инде, националь төркемнәр дип әйтәсем килә, андый төркемнәр инде юк. Ә бездә Татарстанда татар телендә уйный торган Курчак төркеме әле бар һәм хезмәт итә. Моның өчен җитәкчеләребезгә зур рәхмәтебезне җиткерәбез, әйеме, Альбина? Алар барысында эшлиләр. Безгә уңайлыклар китерәләр, Аллага шөкер. Тагын да менә татар телебездә, үзебезнең туган телебездә яңа үрләр яуларга язсын иде. Әйтеп китте бит Альбина. Әле Тукай премиясенә дә безнең Әлфия спектаклебез дәгъва кылган иде. Бу бит инде шундый казаныш. Ничәмә менә мин үзем 35 ел эшләү дәверендә театрда
Мындай казанышның әле булганы юк иде, күтәрелгән юк иде татар төркеменең. Әйе, без анарга бик шатланып дәгъва кылдык. Ну, җиңмәсәк тә бу җиңелү түгел, Гөлүсә. Бу әле яңа үрләрне яулау өчен безгә бусага бер стимул булды. Әле менә әйтеп китәсем килә, безнең инде сәнгать җитәкчебез Илгиз Газинурович Зәйнеев, ул бик татар җанлы кеше. Ул менә татар телен саклап калуга, үстерүгә күп көч куя. Без элегрәк бик сирәк уйныйдык татар спектакльләрен. Хәзер без Аллага шөкер, атнасына 4 тапкыр көн саен татар телендә, үзебез телендә, үзебезнең туган телебездә спектакль уйный алабыз. Аннарысын менә шундый кызыклы хәл, туристлар бик ярата менә безнең милли спектакльләребезне. Без элек гел татар телендә генә уйный идек, хәзер безнең һәрбер спектаклебез ул рус теленә синхрон тәрҗемә белән тәкъдим ителгән. Шуңа күрә туристлар бик яратып килә безнең спектакльләргә. Алар менә безнең спектакльләр аша безнең телебез белән танышалар, безнең гореф-гадәтләребез белән, безнең милли көйләребезне, җырларыбызны ишетәләр. Аларга менә бик кызыклы безнең татарча спектакльләрне карау. Әлбәттә әле ул эшчәнлек дип үз Казанында гына кайнап та еракка китеп булмый. Без бит әле чит өлкәләргә дә чыгабыз. Шулай ук онытмыйбыз үзебезнең республикабызның авылларыбызны, авыл тамашачысына да без хезмәт күрсәтәбез, Аллага шөкер, андагы балаларга да күрсәтәбез үзебезнең эшебезне, читләргә дә йөрибез. Анысы миңа калса, менә бу урында тагын яңа ел бәйрәмнәрендә искә алып үтәргә кирәктер. Шулай бит һәм миңа калса, менә әлеге чор сезнең өчен нәкъ менә урак өсте сымандыр. Чөнки сез көненә инде ялгышмасам 4-5 спектакль уйныйсыз. Бу да инде миңа калса театрның уңышы хакында сөйлидер. Чөнки ихтыяҗ булмаса, инде сез дә шуның кадәр уйный алмас идегез. Әлбәттә, дөрес әйтәсез. Біз көненә 5 спектакль уйныйбыз. Аның 5 спектакль һәм чыршы тирәли инде ул бәйлән. Тамаша. Тамаша. Халык көтеп ала. Чөнки безнең театрдагы яңа ел чарасы ул менә ул Казан шәһәрендә иң яхшы чыршы бәйрәмнәренең берсе булып санала. Бу инде без елдан-ел безнең театрга игътибар артканнан күренеп тора. Безнең театрның чын-чынлап ул яңа ел бәйрәмнәре иң яхшы бәйрәмнәрнең берсе. Безне яраталар, халык көтеп ала, чират торалар, билетлар бик тиз бетә. Аларны инде ашыгып бик тизрәк алып калырга дип тырышалар. Аллага шөкер, бу димәк безнең театрга менә тамашачы бу күренеп тора инде менә нәтиҗәсе бу шуның. Шулай гөрләтеп татарча Кыш бабайны да чакырабыз, әйеме? Ике телдә. Аллага шөкер, без рәхәтләнеп. Һәм менә агымдагы сезонга берникадәр йомгак ясасак, иң зур казанышыгыз ул инде әлбәттә алтын битлек. Шулай бит? Дөрес. Бик сөенечле хәл. Фестивальдә 3 номинациядә бит әле җиңү яулады. Инде ихлас күңелдән котлыйбыз сезне. Менә нинди хисләр кичерәсез? Сизендегезме, өметләндегезме? Әлбәттә, ниндидер өмет бар иде инде ул. Бер, я инде иң күбе 2 битлек булыр дип без инде ышанды. Ләкин 3 битлек алырбыз дип без әле күз алдына китерә алмаган идек. 3 битлек алу безнең театр өчен шул кадәр зур мәртәбә, шул кадәр сөенеч. Без моңа бу премияга лаек булган артистлар гына түгел, бөтен театр белән, бөтен театрның һәрбер кешесе шул кадәр нык сөенде, чөнки бу бөтен театр өчен бит зур казаныш. Бу һәрберебезнең хезмәте. Без бу спектакльне шул кадәр үзебездә яратабыз. Ул чын-чынлап бу югары дәрәҗәгә лаек, бу югары бүләккә. Мин дә үзебезнең артистларны, безнең режиссерыбызны һәм гомумән спектакльдә уйнаган артистларны бу җиңү белән, бу бүләк белән чын-чыннан ихластан котлыйм. Бу театр өчендә зур мәртәбә. Һәм гомумән Татарстан өчендә бу ниндидер бер зур бәйрәм булды. Бигрәк тә шулай булды бит инде. Быел бигрәк тә күңелле үтте. Аннарысын әлбәттә инде ул мондай югары бүләккә лаеклы театрны чит төбәкләрдә дә ул кызыксыну арттыра. Безнең театр, димәк, безнең хәзер театрның исеме бүтән төбәкләрдә дә яңгырый. Безне хәзер яңа фестивальләргә чакырачаклар. Бу спектакльне әлбәттә бөтен төбәкләрнең дә күрәсе килә, бөтен шәһәрдә бу 3 битлек алырлык спектакльне Нинди икән ул? Нинди икән дип алар кызыксыну белән көтәләр. Безне бик күп фестивальләргә чакыралар. Менә без үзебезнең театрыбызның иҗатын бүтән төбәкләрдә дә күрсәтә алгач, бу инде бик зур сөенечле хәл безнең театр өчен. Менә без экранда бик үзенчәлекле курчак күреп уздык. Шулай бит. Менә мондай курчак тарихта булганмы? Юк.
Бу безнең. Бу Илгиз Зәйни Илгиз табышы шулай бит. Гази Нуровичның идеясы. Аның ул уйлап чыгарган курчак бу. Менә без инде башта бик шикләнеп кенә кабул иткән идек. Ничек курчак безнең гомергә быздан булган курчак белән идарә иткән юк иде. Аннары соңына Дилис Хуҗахмәтовка артист бу курчак белән идарә иткән артистка бит шулкадәр авыр, әле ул бит ул курчак үзе авыр, үзе салкын. Спектакль озак бара. Шул вакытта текстны да сөйләргә кирәк, әйме, образын да ачып бирергә кирәк. Һәм шул авыр курчак белән тамашачыга бу авырлыкны сиздермичә җиткерергә кирәк. Бөтен әсәрнең темасын, проблемасын җиткерергә кирәк. Әлбәттә, бу артисттан зур осталык таләп итә. Һәм Дилис Хуҗахмәтов аны искиткеч рәвештә югары дәрәҗәдә башкарып чыга. Һәм бүләген дә бик лаеклы дәрәҗәдә. Лаеклы, әлбәттә лаеклы. Инде алтын битлек дигәч, бездә тагын бер сюжет бар. Миңа калса, менә бу урында карап үтсәк, бик урынлы булыр. Игътибар экранга. Әкият Курчак театры белән танышуны дәвам итәбез. Бүгенге көндә театрның баш режиссеры Илгиз Газинурулы Зәйниев. Әкиятне 40 ел дәвамында җитәкләгән Роза Яппарова аны театр өчен зур табыш дип атай. Без бердән-бер ике телдә дә тигез эшли торган театр. Без русча да эшлибез, татарча да эшлибез. Һәм инде балаларны, менә үзебезнең балаларны чит балалар юк дип әйтәләр. Һәм бу дөрестән дә шулай, без үзебезнең гражданнарыбызны, үзебезнең балаларыбызны үзебез тәрбияләргә тиеш, аларның күңелләренә без нәрсә салабыз, иртәгә безнең илебездә шундый кешеләр булачак, шундый җәмгыять булачак. Илгиз Зәйниев куйган «Авиатор Курчак» спектакле күптән түгел 3 номинациядә алтын битлеккә ия булды. Бу Татарстанда режиссер эше буенча беренче алтын битлек премиясе. Әлбәттә, без куандык, әлбәттә шатландык. Бу бигрәк тә театрның 90 еллыгын искә алганда, бу менә бөтен биредә эшләгән 90 ел буена хезмәт куйган кешеләрнең эшчәнлегенә зур бәя дип саныйбыз, чөнки театрның традициялары ул елдан-ел барлык булдырылып килә. Безнең артистларыбызның менә ул бит бер спектакль генә түгел, ул менә шул спектакльдә уйнар өчен дистәләгән спектакльләрдә уйнап үзенең осталыгын шомарткан. Һәм ул бер спектакль нәтиҗәсе генә түгел, ул шундый зур бәя. Ул дистәләгән спектакльләрнең нәтиҗәсе. Мин дә дистәләгән спектакльләр куеп шул спектакльне булдырганмын. Артистларыбыз да безнең шомарып, күп рольләр уйнап, шул дәрәҗәгә үсеп җиткәннәр. Шулай рәссам да, ут куючылар да, композитор да, барысы да. Шуңа күрә ул юктан гына бар була алмый, ул зур тәҗрибәдән килә торган әйбер. Старайтесь понравиться отцу, только это и нужно. Я-то стараюсь. Вам известно, на какие хитрости мне пришлось пойти, чтобы попасть к нему на служение. И на какие уловки приходится пускаться, чтобы снискать его доверие. И я вижу уже в том большие успехи. Нинди матур фикерләр ишетеп беттек шулай бит. Һәм әлбәттә инде менә мондый сүзләр сезне киләчәктә дә тагын да зуррак үрләр яуларга үтерә торгандыр. Әлбәттә. Әйе, эшләргә ясный иде, иҗат итәргә тагын шундый ук җитди материалда эшлисе килә. Дөрес. Менә җитди материал дигәннән әле сез премьерага да әзерләнеп ятасыз икән. Әйе, шушы көннәрдә менә сезон ябылыр алдыннан безнең рус төркеме ул «Аленький цветочек» дип аталган яшь тамашачылар өчен яңа спектакль премьера әзерли. Аның премьерасы шушы көннәрдә узачак, театр актив эшли. Безнең фестиваль уздыруга карамастан театрда бит эш тукталмый. Театр ул гел иҗатта кайный. Шуңа күрә менә без яшь тамашачыларыбызны, нәни тамашачыларыбызны «Аленький цветочек» спектакльнең премьерасына чакырып калабыз. Рәхим итсеннәр шулай бит. Менә үземнән тагын шуны да әйтеп үтәсем килә. Менә Курчак театрыннан артистлар килгәч, мин һәр вакыт аларга сокланып карыйм. Чөнки ничектер сезнең яшәү рәвешегез дә ул инде театр шикелле. Һәр вакыт күзләрегез шулай янып тора, ниндидер сафлык, яктылык килә сездән. Менә бу халәтне тормышта да ничек сакларга? Ничек дип әйтергә инде? Без барыбыз да бит балачак иленнән. Менә шул балачакны күңелдә саклап калырга иде, озаграк. Һәм ул безнең күзләребездән күренә торгандыр, менә син әйтмешли. Әлбәттә инде безнең тамашачыларыбыз балалар булгач, без алардан да бит инде энергетика алабыз, безнең аралашу, без алар белән бер телдә сөйләшергә тиеш. Шуңа без бу хисләрне югалтмыйбыз. Кызлар инде шуның белән тапшырыбыз ахырына да якынлашты. Без бар тик сезгә алга таба да зурдан
ахыр уңышлар теләп калабыз. Киләчәгегез якты булсын, күзләрегез шулай янып торсын. Һәм мин үзем өчен шундый нәтиҗә ясадым. Әкият Курчак театрының бүгенгесе инде чын әкият сыман шулай бит. Нурлы, якты һәм тылсымлы. Әйе. Бик зур рәхмәт, киләчәктә дә очрашулар булып торсын. Сау булышабыз. Рәхмәт, сау булыгыз. Хөрмәтле телевизор караучылары, бүгенгә шулар иде. Сезнең белән Гөлүсә Сыңгатуллина булды. Сау булыгыз, киләсе очрашуларга кадәр.